Хочу скорее купаться. 6 яшьлек Сергей Смолин мәктәпкә бара гына әле, әмма лагерьда нинди рәхәт булуын татып өлгергән инде. Пионервожатый булып эшләүче әнисе белән бирегә 4нче тапкыр килә икән. Төрледән төрле чаралар белән баетылган җәйге лагерь режимында су коену иң көтеп алган шөгыльләрнең берсе. Birinci тапкыр мен килдем, и миңа ошады. Без барган идек пляжка, футбол уйнадык, бераз водой брызгались, мунчага җирдек, ашадык, яхшы ашаталар безне монда. Лагерьнең балаларны кабул итүгә әзерлеген караган комиссия быел аның торышыннан канәгать калды. Ә менә аш-су әзерләү һәм су коену мәсьәләсе һәр смена саен тикшерелеп тора. Biz лагерь ашылыр алдыннан ашылгач та менә без тикшереп торабыз. Суның сыйфатын, ризыкларның сыйфатын тикшереп торабыз. Бүгенге көндә лагерьга су коену, ашату, санитария гигиена таләпләренә туры килә дип әйтә алам. Заречныйда беренче смена профильле бер атналык иде, ә менә икенчесе иң озыны һәм күңеллесе булырга охшаган. Отдыхает у нас 110 человек, 39 человек из них это... Бездә 110 бала ял итә, шуларның 39-сы мөселман төркемендә. Алар тирәнтен туган телне, дин нигезләрен өйрәнәләр, әмма шул ук вакытта гомуми режимда яшиләр, төрле чараларда катнашалар. Ә лагерьга балалар әлбәттә су коену өчен килә. Алар кайчан коенабыз дип сорап кына торалар. У нас лагерь проводится разнообразные. Смена ачылуны тагын да истәлекле һәм иң мөһиме файдалы итү максатында Чистай электр челтәрләре предприятиесе бу көнне балалар арасында куркынычсыз каникуллар акциясын үткәрде. Эта акция у нас предназначена для того, чтобы... Бу акция балаларны электр тогы һәм аннан янаучы куркынычлар белән таныштыру максатында үткәрелә. Алар шулай ук энергетик һөнәре белән таныша, сценкалар күрсәтелә, викториналар, рәсемнәр бәйгесе үткәрелә, җиңүчеләргә бүләкләр өләшенә. Победители. Алда җәйнең иң эссе һәм иң кызыклы вакыты. Димәк, рәхәтләнеп ял итәргә, су коенырга була. Заречный лагере киенү шишенү кабинкалары, комлы пляжы булган махсус җайландырылган бердән-бер су коену урыны. Анысы да балалар өчен генә ябык санала. Башка пляжлар Нурлатта һаман да юк әле. Не